Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез, бүгенге программада. Кем өчендер ял икенчеләргә мөһим чор. Ел башыннан Әлмәттә балалар катнашында 4 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Республика буенча юл сакчылары тематик рейдларга чыкты. Кыргылдарлар якыныгыз бәхетсезлеккә юлыкты дип халыкны алдауларын дәвам итә. Пенсионер ханым булган акчасын курьер кызга биреп җибәрә, балык булмаган кыз тоткарланган. Яшьләргә үрнәк күрсәтәләр. 100дән артык пенсионер 3нче яшь спартакиадасында очрашты. Ел башыннан Әлмәт юлларында балык булмаганнар катнашында 4 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Районда язгы каникуллар профилактик чарасы старт алды. Автоинспекторлар, юит отрядлары әгъзалары һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре балаларга һәм аларның әти-әниләренә юл иминлеге кагыйдәләрен искә төшерде. На территории Альметьевского муниципального района с 20 марта по 2 апреля пройдет профилактическое мероприятие «Весенние каникулы». Каникуллар ise 24 мартта башланачак. Автоинспекторлар алданрак кисәтү ясарга карар иткән. Ел башыннан кышкы каникулда Әлмәт районында 4 һәлакәт теркәлеп, 4 кеше зыян күргән. В период каникул будут проводиться профилактические... Каникуллар вакытында балалар һәм яшьсмерләр арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуны ачыклау буенча профилактик рейдлар үткәреләчәк. Шулай ук машина йөртүчеләрне тикшерүләр көтелә. Кагыйдәләр бузу очраклары ачыкланган чиракта әти-әниләр административ җаваплылыкка тартылачак. Балаларны йөртү кагыйдәләрен үтәмәү районда хокук бузулар буенча 3нчелекне билим. Узган ел балалар өчен җиһазлардан файдаланмаган 1724 машина йөртүче ачыкланган. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными. Профилактика чаралары бүтән республика буенча старт алды. Автоинспекторлар, юитчылар һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре малай кызларга һәм аларның әти-әниләренә куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерә. 22нче елда 23 юл транспорт һәлакәтендә 23 кеше зыян күргән һәм 1 кешенең гомере өзелгән. Узган ел белән чагыштырганда зыян күрүчеләр санының артуы күзәтелә. 21нче елда алар саны 14 булган. Зәйлеләр махсус хәрби операция зонасына чиратта гуманитар ярдәм узатты. Хәрбиләр өчен кирәк-яраклар белән төялгән зур йөк машинасы Җиңү бульварыннан кузгалды. Адилә Бурханова дәвам итә. Җиңү бульвары яныннан фронтка чираттагы посылкалар партиясын узаттылар. Зур йөк машинасына туганнары әзерләгән шәхси әйберләр, төрле кирәк-яраклар, маскировка шелтәрләре, дарулар тутырылган. Зур көч белән шәһәр халкы шулай ук авыл җирлекләрендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм туплана. Бу юлы әйберләрнең күп өлешен Зәйнең изге Макарий ширкәве әзерләде. Беренче чиратта Керәшен ширкәве святителе Макарий, аннан соң безнең авылдашлар группасына куйдык, аннан соң күп группаларга куйдык, барысы да бергә бик тиз рәвештә җыелды 400 меңнән артык акча. Шуңа күрә без тепловизорлар алдык, радиостанциялар алдык, маскалатлар, балаклавалар. Азатлык итүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге, хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Чираттагы гуманитар йөк партиясын узата баручыларга имин юллар теләделәр. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәттә мошенниклар пенсионерның 100 мең сум акчасын үзләштергән. Кыргылдарлар үзләренең популяр схемаларының берсен кулланган. Сезнең туганыгыз бәләгә юлыкты дип алдаганнар, әмма полиция хезмәткәрләре акчаларны кире кайтара алган. Җинаять кайнар эзләр буенча ачыкланган. Хукук саклау органнары мошенниклар ярдәмчеләренең иң популяр булган шәһәр банкоматларына рейд үткәрә һәм балык булмаган курьер кызны тоткарлыйм. Тулырак алдагы материалда. Мама знала, что я в дороге. Пожилые люди, у них обостренное чувство какого-то переживания. И когда вот этот звонок произошел, и плачущий голос девушки, мама почему-то ей показалось, что этот голос был мой. Елена Баранина мошенниклар шалтыратуы турында сөйләйм. Аның әнисенә аферистлар Еленаның кеше бәрдерүен әйтәм. Хәзер икесенә дә медицина ярдәме кирәк. Видите, вот они работали здесь. Тут помыли, а здесь так и осталось, видите. Хәзер күңелсез вакыйганы подъезд диварларындагы топлар гына хәтерләтә. Узган җомга кичендә полициянең дежур бүлеге шалтырату кабул итә. Елена әнисенең мошенниклар курьерына 100 мең сум акча тапшыруын сөйли. Ул моңа кадәр дә 5 тапкыр аферистлар йәтмәсенә чак кына эләкми кала. Анна Егоровнаның әңгәмәдәше үзен прокуратура хезмәткәре дип таныштыра. Берничә актер катнашында куелыш 1 сәгатьтән артык дәвам итә. Елена бәләдән котылганнан соң социаль шелтәрләрдә полиция хезмәткәрләренә рәхмәтен белдерә. Җавап итеп аңа да чәчәкләр бүләк итәләр.
Риваят буенча Акча прокуратура хезмәткәрләренә зыян күрүче белән сөйләшү һәм аларның берилеше ярдәмендә аны полициягә гариза язмаска күндерү өчен кирәк була. Анна Егоровна элеккеге чиркешсем 29 елга һәм хукук саклау органнарының сүзләренә ышанырга күнеккән. Җинаятьчеләр шуңардан оста файдаланган. Мама живет одна, но она такой позитивчик, она такой молодец. У мамы, значит, если спрашивают, какая загадка маминого долголетия, я сразу говорю, что это позитив и это движение. Анна Баринина бөек ватан сугышы ветераны тыл хезмәтчәнем, ялгызы яши. Они понимают, что сразу нужно марш-бросок по банкоматам. Поэтому вот, как я знаю, все это, потом уже мы разговаривали, сейчас опережаю, что все эти курьеры несовершеннолетние, они просто забирают деньги, идут в банкомат и отправляют деньги там куда-то заказчику. Бу очракта да шулай булып чыга. Полиция хезмәткәрләре банкомат янында 16 яшьлек кызны тоткарлый. Акчаның 10%-ын ул үзенә алырга тиеш була. Курьердан сорау алганнар җинаять кодексының мошенниклык маддәсе буенча җинаятчы кузгатылган. Баулыда Октябрь пионер урамнарын һәм аларга якын территорияләрне төзекләндерү буенча фикер алышулар узды. Әлеге проект бөтен Россия кече шәһәрләрдә һәм тарихи торак пунктларда уңайлы шәһәр мөхите булдыруның иң яхшы проектлары конкурсында катнашачак. Төрле яшьтәге баулылар планлаштырылган 3 очрашуның беренчесендә актив катнашты. Мы с вами не первый раз собираемся здесь, я вот вижу довольно знакомые лица. Төзекләндерү өчен шәһәрнең үзәк өлеше онлайн тавыш бирү барышында инициативалы гражданнар тарафыннан сайлап алынган. Күпчелек фикере буенча бина һәм автовокзал территориясе беренче чиратта реконструкциягә мохтаҗ. Берничә төркемгә бүленеп, баулылар үз теләкләре турында фикер алышты. Соңрак аларны чарада катнашучыларга җиткердем. Үзгәрешләр өчен барлык төркемнәр дә тавыш бирдем. Автовокзал бинасын яңартырга, территориясен төзекләндерергә һәм шәһәр ара автобусларның вокзал территориясенә керә алуына ирешергә телиләр. Районда яшәүчеләр Баулыда туристларны каршы алырлык шәһәргә керү капкасы күрергә тели. Аны районның истәлекле урыннары, ял итү һәм гомуми туклану урыннары турында мәгълүмати стендлар белән тулыландырырга тәкъдим иттеләр. Хотелось бы обратиться к вам, чтобы у нашего города было какое-то уникальное оформление. Понятно, не во всем, это денежные затраты, но какая-то фишка, либо цветовая гамма, либо акцент на чем-то. Вокзал һәм базар арасындагы сәүдә павильоны турындагы фикерләр исә икегә бүленде. Барлык баулыларга да алар ошап бетми. Вокзал мәйданын һәм шәһәрнең ямен җибәреп торалар дип саныйлар. Очрашуда катнашучы эшмәкәрләр аларны күчерүгә каршы чыкты. Это не палатки, их просто нельзя передвинуть, перестроить, это капитальное строительство на фундаменте. Это нужно трактором здесь по ним ездить, чтобы это все убрать. Баулы халкы белән шәһәр үзәген үзгәртү турында Казанның Мириады групп архитектура бюросы вәкилләре дә фикер алышты. Төзекләндерү проектын гамәлгә ашыручылар һәркемнең тәкъдимен һәм теләкләрен тыңлады, сорауларга җавап бирде. Төзекләндерү территория схемасының шикләре әлегә түгел, ул камилләшергә һәм үзгәрергә мөмкин. Архитекторлар билгеләп үткәнчә, интернет киңлегендә эш дәвам итәчәк, проектка багышланган сайтлар һәм чатлар булдырылачак. Теләге булган һәркем идеяләрен шунда тулыландыра алачак. Баулы районы Кырым-Сарай авылында картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортта капиталь ремонт бара. Ул Татарстан Республикасында социаль әһәмияттәге объектларны төзекләндерү программасы буенча үткәрелә. Бүгенге көндә эшләрнең 55% башкарылган. Объектта ремонтны беренче каттан башлаганнар. Биредә ваз хәрәкәтләнүче кешеләр яши һәм уңайлыклар иң беренче чиратта нәкъ аларга кирәк. Интернат йортта барлыгы 51 кеше яши, беренче каттагы 25 кешене вакытлыча бинаның икенче катына урнаштырганнар. Ремонт барышында уңайлы мөхиткә төп басым ясала. Биредә яшәүчеләр өчен бу иң мөһиме. Күрү сәләте буенча инвалидлар өчен йөрергә уңайлырак булсын өчен баскычка тактиль плитәләр җәйгәннәр. Алга таба култыклар да урнаштырылачак. Директор сүзләренчә, материаллар җитәрлек. Эшчеләр биредә көнен дә төнен дә эшли. Уртача 12 кеше мәшгуль. Кемдер буе, икенчеләр стеналарны тигезли. Учреждениянең киләчәккә планнары зурдан. Алдагы елларда бинаның икенче катында да ремонт ясарга телиләр. Беренче катта эшләрне апрель ахырына тәмамларга ниятлиләр. 13-нче спартакиада кысаларында Әлмәттә өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Анда катнашу өчен 55 яшьтән өлкәнрәк булу кирәк иде. Турнирны безнең иҗат төркемендә күзәтте. Уважаемые спортсмены, ветераны, вот очень радостно видеть такую большую дружную команду. Зур бер команда быел рекордлы 27 кичкенә команданы үз иченә ала. Теннис буенча ярышларда авыл җирлекләреннән 6 команда беренче тапкыр катнашты. Осталык ягыннан алар тәҗрибәле спортчылардан калышмыйлар.
Турнирда призлы урыннар өчен шәһәр һәм районның иң актив 3-нче яшь спортчылары көрәшә. Алар арасында Юрий Шаронов та бар. Ул ветераннар командасында инде 2-нче ел чыгыш ясый, югары нәтиҗәләргә дә ирешкән. Узган ел 60 яшьтән узганнар арасында 2-нче урынны яулаган, өстәл теннисы белән бала чактан ук шөгыльләнә. Җиңү өчен көрәштә 70-тән артык спортчы катнашты. Финал этабына исә иң талантлы теннисчылар гына барып җитте. Сайлап алу турлары предприятиеләрдә һәм торак пунктларда узган. Ярышлар 23-нче елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы грантын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Турнирны Әлмәт районы ветераннар советы оештырды. Проект популярлаша һәм аны киңәйтү өстендә эшлиләр. Район турнирларында җиңүчеләр республика ярышларында катнашачак. Аларга Әлмәт районы данын якларга туры киләчәк. Соңгы елларда гомуми команда зачетында безнең төбәк спортчылары 3-нче, 2-нче һәм 1-нче урыннарны яулаган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.